вақты үз ішін башлап жіберді. Студияда Лина Хасаншина, исәнмісіз? Бүгін шығарылышта әлмәтте метеостанция моделін ясыйлар. Рухы білен нық болған, тәжірибесінен шығып онкодиета ойлап тапқан. Ознақайда янгын сөндіру бойынша әзірлік. Ватаныбыз шиклері судан, урман, қырлардан, таулар арқылы да, хауадан да уза. Оларның барысында илебізнің шик ғаскерлері соқлы. Хәр елны 28 май күнні Россияда алар үзләрінің хөнәри бәйрәмнәрін билгеләп үтәләр. Дәүләтебез шикләрен саклау хезмәтендә булып кайткан, яки бүгенге көндә дә бу җитди хезмәтне башкаручы һәрбер шәхескә карата ихтирам һәм хөрмәт хисе уята торган көн. Шул уңайдан шәһәребездә зур бәйрәм булды. Бу көнне алар бер-берләрен тәбрик итеп, мәңгелек утка шәшәкләр салдылар. 26 май көнне 2007 елдан Россияда эшмәкәрләр көне буларак билгеләп үтелә. Шушы уңайдан әлмәт бизнесменнары өчен инженерлар лицейында семинар узды. Казан шәһәре экспертлары электрон коммерция өлкәсендә әлмәт эшмәкәрләре өчен интернет сәүдә эшмәкәрлекнең киләчәге дигән белем бирү модуле буенча укулар үткәрделәр. Белгечләр сүзләренчә, интернет сәүдә эшмәкәрлек эшчәнлеге алга китү өчен яхшы платформа, чөнки барлык товарларны һәм хезмәтләрне электрон сәүдә каналлары буенча сатарга мөмкин. Без әлмәт эшмәкәрләренә интернет челтәрендә эшләү мөмкинчелеген күрсәтер, аңлатыр өчен килдек. Bütün хезмәтләрне, товарларны электрон сәүдә каналлары буенча сатып була. Әлмәт эшмәкәрләренә шушы юлларны аңлатырга теләдек. Укучылар, уйлап табучылар, Әлмәт Кванториум балалар технопаркында тәрбияләнүчеләр метеостанция моделен ясаганнар. Аның бурычы микроклимат турында мәгълүматларны теплицаларга шелтәр аша тапшыру. Заказ «Овощная долина» Яшелчә үзәне проектынан килде. Аның асылы нәрсәдә һәм ул ничек эшли? Яшелчәчелек авыл хуҗалыгының мөһим тармакларының берсе булып тора. Аның бурычы халыкның саф экологик чиста продукцияга булган ихтыяҗын ел әйләнәсе канәгатьләндерү. Витаминлы продукция җитештерүгә басым ясап, заманча технологияләрне үзләштереп, Яшелчә үзәне кооперативы фермерлары елдан-ел җитештерү күләмен арттыра. Аларга теплицаларын метеодатчиклар белән җиһазландырырга кирәк иде. Әлегә берәү пробны 3 датчик, 3 станция белән. Белгечләр сүзләренчә, проектны эшләү һәм тормышка ашыру өчен 2 атна вакыт кирәк була. Әлеге метеостанция балалар белән бергә эшләнелде. Мин аларны өйрәттем, балалар үзләре тырышты, программалаштырды. Кайсыдыр өлешләрен үзем җыйдым, кайсыларындыр балалар. Кодның кайбер блокларын балалар да язды. Проект өстендә бергәләп эшләдек. Метеостанция шәһәр кибетләренең берсендә сатып алган гадәти дача фонареннан ясалган. Калган бөтен материал Кванториумда булган. Корпусы фикс-прайстан алынган гади фонарь. Бу металл өлешедә, кара төстә төбе штокта фикс-прайс светильнигы. Калган бөтенесе барлык пластик детальләр, 3D печать. Көрән төс булай гына түгел. Һәр метеостанция төс буенча бүленә. Без Овощная долинаны кызыл, яшел, зәңгәр станциялар иттек. Сайтта далар шулай күрсәтелә: кызыл, яшел, зәңгәр станция булып. Метеостанция микроклимат турындагы мәгълүматны интернет челтәре буенча Wi-Fi аша сайтка тапшыра. Нәкъ менә анда һәр җайланма буенча статистиканы күзәтергә мөмкин. Овощная долинаның төп бурычы мәгълүмат алу гына түгел, ә аны саклау һәм визуаль анализлау тарихын карау мөмкинлеге булу. Күпчелек бушлай сайтларда җибәрелгән күрсәтмәләр генә. Бу соннар, алар белән башка берни дә эшләп булмый. Әлеге без тапкан сайт Сколково белән эшләнелгән. RightTech дип атала. Ул графиклар төзергә, тарихны сакларга, берничә көнлек күрсәткечләрне, бөтен һәм аерым датчик күрсәткечләрен карарга мөмкинлек бирә. Нәкъ шушы күрсәткечләр тарихын күрү Овощная долинага кирәк тә иде инде. Эксперимент башланганнан соң бер ай узгач кына беренче нәтиҗәләрне ясарга мөмкин булачак. Быел бездә тәҗрибә. Кванториум безгә датчиклар ясады. Алар теплицадагы температура һәм дымлылыкны күрсәтә. Сынау үткәрәбез. Нәтиҗәләре соңрак билгеле булачак. Әгәр тәҗрибә уңышлы булса, мондый метеостанцияләрне ферманың барлык теплицаларында гына түгел, аннан читтә дә урнаштырачаклар. Язмыш аның тез астына китереп сукса да, ул үзендә яңа тормыш башларга көч таба. Алдагы сюжетның герое диагноз игълан ителгәннән соң өметен үзми, кешеләргә ярдәм итеп онкодиета проектын башлап җибәрә. Кичә Әлмәт шәһәренең Союз балалар клубында онкопациентларга ярдәм күрсәтүнең регион-ара автоном коммерцияле булмаган «Мы вместе» без бергә оешмасы Никита Полуда белән очрашу үткәрде. Аңа 46 яшь төп һөнәре буенча тавыш операторы, соңгы 13 ел телевидениедә яңалыклар программасында эшләгән. Ашказан алдырткач үзенең яраткан шөгыле ашарга пешерү белән ныграк мавыга. Онкодиета ашказаны яман шеш һәм башка онко авырулар вакытында туклану турында гына түгел,
Бу тормышка мәхәббәт һәм үз сәламәтлегене кайгыртуның тулы бер фәлсәфәсе. Бу иҗади энергияга кушылу. Ул бигрәк яман шеш диагнозы булган кешегә җитми. Идея пришла в голову Миңа бу идея хастаханәдә үк 5нче көнгә килде. Ашказанымны кисеп алачакларын алдан ук аңладым һәм моның турында мәгълүмат җыя башладым. Үзем пешекче булып эшләгәч һәм тәмле ашарга яраткач, туплаган мәгълүматым белән уртаклашырга кирәк дигән уй туды. Алдымда зур аудитория туплау дигән максат тормады. 10 кеше укыса да, мин инде кемгә дә булса ярдәм итәрмен дип уйладым. Аннары аудитория акрынлап үсә башлады. Мин рецептлар белән генә шикләнеп калмаска кирәк, табиблар белән бергә эшли торган зур портал булдырырга кирәк икәнен аңладым. Барысын да фән буенча эшләргә тырыштым. Пациентлар өчен сайт менә шулай туды. Ашказаны булмаган пешекче мастер-классларында ашказаннан башка пациентларны ашату күңелсез һәм аппетитлы түгел дигән мифны юкка чыгара. Реабилитация чорының үзенчәлекләрен исәпкә алып, продуктларны ничек дөрес яраштырырга һәм ризыкны ничек матур итеп табынга бирергә икән турында сөйләде. Гади, файдалы һәм бик тәмле ризыклар әзерләү процессын күрсәтте. Я так вот выделить прям вот. Мин кулинариядә ялкау кеше булу сәбәпле рецептлар катлаулы булмасын өчен тырышам. Минем максат аларның кыска һәм аңлаешлы булулары. Озак әзерләргә яратмыйм. Холодильникта күркә ите һәм туңдыргычта каткан борос күргәч, икесен бергә 1 сәгать дәвамында пешердем. Һәм бик тәмле килеп чыкты. Минем балам хәтта 2 порция ашады. Без бергә оешмасы онкологик авырудан сәламәтләнеп килүче пациентлар, аларның дуслары, гаилә әгъзалары, волонтерлар сәламәтлек темасына битараф булмаган кешеләр өчен туган оешма. Авыру белән үзең генә калганда үз-үзеңә ярдәм итү өчен мәгълүмат тупланган урын. Әлмәттә Казан филиалы урнашкан. Аларны шәһәр хакимияте һәм Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте хуплый. 2021 елда алар Татнефтьтә рәсем сәнгате буенча мастер-класслар үткәрү өчен грант тоталар. Без менә бүген җыелдык мастер-класс үткәрергә, сырниклар пешерергә өйрәттеләр инде безгә. Правильно, дөрес питание ясарга, ничек итеп эшләргә. Аннан бик ошады, коллектив бик әйбәт. Без бергә дигән группада без уже менә мин 3 ел, бу группада 4нче ел инде. Бер-беребезгә ярдәм итеп, менә ту рәсем ясарга киләбез, то бассейннарга йөрибез, йогага да чакыралар, бөтенесе безгә ярдәм итә инде сәламәтлек өчен. Шулай ук онкодиета сайтыннан тыш Никита Палуда Facebook'та ашказаны уеннан чыкканнан соң тормыш дигән төркем булдырган. Хәзер анда шундый ук авыру булган кешеләр бер-берсе белән аралаша һәм тәҗрибә белән уртаклаша алалар. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Лучалмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының социаль идарә объекты булган Каенкай балалар сәламәтләндерү лагерында янгын сөндерү буенча тактик өйрәнүләр булып узды. Бу хакта Азнакайдан Эльмира Шәрифуллина хәбәр итә. Тиздән мәктәпләрдә укулар төгәлләнә, җәйге ял сезоны башлана. Балаларның ялын хәвеф-хәтәрсез үткәрү максатыннан Каенкай сәламәтләндерү лагере хезмәткәрләренең янгын куркынычсызлыгы буенча әзерлеген тикшерү максатыннан янгын сөндерү тактик өйрәнү тикшерү эшләре уздырылды. Каенкай бер балалар сәламәтләндерү лагере Азнакайдан 15 километр ераклыкта урнашкан. Каенлык урман массивы эчендә территория 700-500 метрлы койма белән әйләндереп алынган. Сәламәтләндерү лагере территориясенә төп һәм запас керү юлы бар. Әлеге өйрәнүләр шартлы рәвештә практик эш башкарудан торды. Иң элек балаларның ял корпусында янгын чыгу турында янгын идарәсенә шалтырату булды. Янгын сөндерүчеләр килеп җиткәнче 20-22 минут эчендә лагерь хезмәткәрләре, вожатыйлар балаларны эвакуацияләргә тиеш булалар. Әлеге чарада Азнакайдан янгын сөндерүнең 4 машинасы катнашты. Бу чара белән Әлмәт шәһәреннән федераль янгын сөндерүгә каршы хезмәт идарәсенең 2нче отряды начальнигы урынбасары Владимир Салун җитәкчелек итте. Все было отработано. Барлык эшләрдә методик план буенча җиренә җиткереп башкарылды. Алга куелган максат тулысынча үтәлде. Бүгенге эшкә канәгатьләнерлек дип бәя бирелде. Азнакайдан янгыннарны профилактикалау бүлеге начальнигы Александр Никулин катнашты. Татнефть компаниясеннән килгән пожар куркынычсызлыгы бүлеге начальнигы Рауль Авзалов мондый чара уздыру графикка инде узган ел ахырыннан ук кертелгән булуын әйтте. Подготовка была начата заранее. Әлеге өйрәнүләр график нигезендә оештырылды. Әзерлек инде ай башыннан ук бара. Мондый чаралар лагерьларның балаларны кабул итәргә әзерлеген тикшерү максатыннан чыгып үткәрелә. Шуңа күрә бу бик мөһим эш. Бу әлбәттә күнекмәләр генә.
Әмма янгын афәтен булдырмас өчен иң беренче чиратта янгынга каршы таләпләрне үтәргә кирәк. Ну что ж, тренировка прошла удовлетворительно. Безнең Каенкай лагере персоналы биремнәрне лаеклы башкарып чыкты. Бу әлбәттә өйрәнүләр генә булып калсын. Бер генә лагерьдә дә янгын була күрмәсен. Безнең лагерь июнь башыннан беренче сменага 175 баланы кабул итәргә әзер. Һәм инде ниһаять Каенкай лагере республикабыз балаларына бәхетле җәй бүләк итәр дип ышанам. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә оператив профилактик чара уздырыла. Ул бурылышны күрсәтә торган яктырткыч билгеләрне кабызмаучы машина йөртүчеләрне ачыклауга юнәлдерелгән. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча машина йөртүче теге яки бу якка бурылыр, яисә бер полосадан икенчесенә күчәр алдыннан поворотникларны алдан кабызырга тиеш. Юл транспорт һәлакәтләрен булдырмас өчен бу гади эшләр маневр башланганчы ук башкарылырга, шулай ук маневр тәмамланганнан соң ук сүндерелергә тиеш. Бу юл хәрәкәтендә катнашучыларны ялгышмау өчен мөһим. 26 майда сагат 12-гә кадәр Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча юхиди бүлеге тарафыннан поворотникларны куллану кагыйдәләре буенча профилактик чара үткәрелде. Әлеге операция барышында Россия Федерациясының административ хокук бузулар кодексының 12-14 маддәсенең 1/1 өлеше буенча 18 хокук бузу очрагы ачыкланды. Әлеге таләпне бузган өчен машина йөртүчегә 500 сум күләмендә административ штраф каралган. Бөгелмә полиция хезмәткәре Степа абый дип исемләнгән балалар иҗаты конкурсына йомгак ясады. Бәйгедә 6 яшьтән алып 14 яшькәчә булган балалар катнашкан. Алар кул эшләнмәләре ясаган. Тулырак безнең коллегалар сюжетында. Күргәзмәдә 15 эш катнаша. Балалар ниләр генә ясамаган. Алар арасында курчак полиция хезмәткәрләре дә, рәсемнәр дә, машиналар да бар. 6 яшьлек София Козлова уенчык ясау өчен әнисеннән ярдәм сораган. Полиция хезмәткәре Степа абыйны ясар өчен алар кул астында булган бар әйберләрне эшкә җиккәннәр. Для тела мы используем бутылку, для ног мы используем лоток из-под яиц. Курчакның гәүдәсен бутылкадан ясадык. Башына чүпрәк тутырдык. Әни аның үз киемен тигеп бирде. Мин рәсем ясарга яратам, пластилин да кулланам. И даже из пластилина лепить. Полицейский Степа абый бәйгесен Россия Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча бүлегендә ел сайын үткәрәләр. Бу инде традицияга кергән. Бөтен Россия конкурсының муниципаль этабындагы эшләргә бәяне Иҗтимагый совет әгъзалары бирде. Все лучшие работы, которые пройдут... Муниципаль этаптагы иң яхшы эшләрне без республикага җибәрәбез. Андагы экспертлар кул эшләрен карап, яхшыларын сайлап алып, федераль дәрәҗәдә узган бәйгегә җибәрә. Ребятишек уже на федеральный уровень. Конкурс комиссиясе София Козлованың эшен иң яхшысы дип тапты. Ул ясаган Степа абыйны бәйгенең икенче этабы республика күләмендә уза торган конкурска җибәрделәр. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе яңалыклар вакыты. Бүгенге көндә металл конструкцияләр кешене бөтен җирдә чолгап алды. Ретеп ябыштыру авыл хуҗалыгында, төзелештә, машина төзелеше, энергетика, металлургия, корабльләр төзү, нефть эшкәртү һәм башка мөһим тармакларда кулланыла. Мондый белгечләр һәр производствода аерым исәптә. Бүген Россиядә ретеп ябыштыручылар көне билгеләп үтелә. Материалыбыз герое шул рәхмәткә лаек һөнәр ияләренең берсе. Эшче белгечләр арасында кадрларга кытлык шартларында эретеп ябыштыручы һөнәренә Россия хезмәт базарында ихтыяҗ көннән-көн арта бара. Бәхеткә, ул аз түләнә торган һөнәр дигән вакытлар артта кала һәм хәзер бу өлкәдә яхшы белгеч алтын бәясенә бәяләнә. В которые идут к одной цели. Мин үз сәләтемне табарга теләдем. Бер максатка бара торган бер идея белән сулый торган иҗади команда булдырасым килде. Башка белгечлектәрдә бу барып чыкмады. Аннары үземнең проектны оештырдым. Башта мин үзем оештыру эшләре белән генә шөгыльләндем. Металл эретеп ябыштырмадым. Тик язмыш башкача хәл иткән. Бер ай узгач эретеп ябыштырудан ләззәт туя башлавымны аңладым. Бу һөнәрнең барлыкка килү вакыты дип 1802 елны рус галиме Василий Петров ике күмер электродлары арасында металлны йөзәргә мөмкинлек бирүче югары температура булдырып электр дугасы эффектын ачкан вакытны санарга була. Шулай бу ачылыш практик кулланыш таба. Эретеп ябыштыручының осталыгына төрле корылмаларның һәм җайланмаларның ышанычлылыгы, куркынычсызлыгы һәм ныклыгы бәйле. Бу һөнәр зәркән төгәллек, игътибарлылык һәм югары концентрация таләп итә. То есть выполнять частные заказы.
Эретеп ябыштыручы өчен иң мөһиме күрү сәләте һәм яхшы үпкәләр. Без эретеп ябыштыру битлекләре ярдәмендә күзләрне саклап кала алабыз. Алар күзләр сетчаткасын ышкын һәм ультрашәмәхә нурлардан саклый. Үпкәләргә килгәндә, гади кагыйдәләрдән тыш мин спорт белән шөгыльләнергә тәкъдим итәм. Мәсәлән, йөгерү, ял һәм бәйрәм көннәрендә табигатьтә мөмкин кадәр күбрәк вакыт үткәрергә кирәк. Яллар алдыннан соңгы эш көне барлык эретеп ябыштыручыларга үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен аларга туры килә торган шартларда билгеләп үтәргә мөмкинлек бирә. Нәкъ менә җәй башында әлеге һөнәр ияләренең эше бик күп. Шуңа күрә бәйрәм бераз мөһим эшчәнлекне дәвам итү өчен яңа кешеләр тупларга мөмкинлек бирә. Бу бәйрәмне гаилә белән билгеләп үтәчәкмен. Табигатькә барабыз, мунча ягачакбыз, шашлык пешерәбез. Мунчадан соң кайнар үлән чәе ясыйбыз. Тынлык, табигат һәм саф һава. Тагын нәрсә яхшырак булырга мөмкин. Мин барлык хезмәттәшләремне һөнәри бәйрәмебез белән котлыйм. Өлкән буын эретеп ябыштыручыларга үз тәҗрибәсен һәм белемнәрен яшь буынга тапшырырга өлгерүләрен телим. Яшь буынга бу тәҗрибәне дөрес итеп кабул итәргә, аны үзләштерергә һәм дөрес юнәлешкә куллануларын телим. Безнең белгечлек үссен иде. Мин яшьләрне эшче һөнәрләре үзләштерергә чакырам. Аларга яңача креатив яктан карарга. Минем уйлавымча, киләчәк безнең кулларда. Эретеп ябыштыручы көне рәсми бәйрәм булмаса да, бүген аны күп эш урыннарында биктеләп билгеләп үтәләр. Бу көнне яхшы эшчеләрне мактау грамоталары белән котлыйлар. Кичен өйдә мултабын белән көтәләр. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Түбән Мактаманың Ратничок клубында Әлмәт яшүсмерләр клублары арасында армрестлинг буенча турнир узды. Анда 14 яшьтән зуррак малайлар һәм кызлар катнашты. Кем җиңүче булган? Алга таба карагыз. Кул шугын электреп, терсәкләрне өстәлгә куеп, көндәшеңнең күзләренә карап, көч сынашу. Нәкъ шулай безнең борынгы бабаларыбыз көрәшкән һәм бездән соңгы буында шулай көрәшер мөгаен. Армрестлинг көрәшнең иң демократик һәм тыныч төре, чөнки ул махсус биналар, җиһазлар һәм кирәк-яраклар таләп итми. Бары тик армрестлинг стиле һәм спорт киеме генә кирәк. Әлеге спорт түрен яратучылар үз көчләрен сынап карау һәм иң көчлеләрне ачыклау өчен Ратничок яшүсмерләр клубында җыелды. Сейчас проходит турнир. Безнең клубта Әлмәт яшүсмерләр клублары арасында армрестлинг буенча ачык турнир уза. Монда Легенда, Мечта, Товарищ, Аэронавт һәм Ратничок клублары катнаша. Заманча кул көрәшчеләре рукоятка белән җиһазландырылган махсус өстәл артында көрәшә. Бер кулы белән атлет рукояткага алына, икенчесе дошманның кулчыгын эләктерә. Көрәшнең максаты көндәшнең кулын өстәлдәге мендәргә салу һәм үз-үзенә карата шулык хәлне булдырмау. Кулларда көрәш югары көч сыйфатлары, бигрәк тә беләктәге мускуллар нык булуны күздә тота. Әмма көч шулай да кул көрәшендә иң мөһиме түгел. Техниканы белү һәм махсус әзерлек зур әһәмияткә ия. Кайвакыт карап торган көндәшләреннән калышучы спортчылар көрәштә җиңү яулый. Турнир нәтиҗәләре буенча 15 катнашучыдан 3 авырлык категориясе буенча җиңүчеләр ачыкланды. Булар Тимур Валиев, Илназ Набиуллин һәм Камил Муллагалиев. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншин һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.